Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Әлмәттә балаларны яклау көненә багышланган күп санлы чаралар узды. Бик күңелле булды, миңа бик ошады. Күбрәк шундый мероприятиялар булсыннар. Агымдагы язда районда 4 пар игезәк туган. Сәләтле игезләрне традицион бәйгедә барладылар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә чараның максаты Әлмәт шәһәрендә һәм районында яшәгән игезәкләрне барлау, мәдәни чараларда катнаштыру һәм гаилә кыйммәтләрен ныгыту. Калабызда теннис турнирлары узды. Анда илебезнең бөтен перспективалы спортчылары катнашты. Сегодня был достаточно напряженный матч в первом сете, но потом я собралась и выиграла. Ознакайның Зәңгәр мәчетендә йонкырма төзү дәвам итә. Эш барышы белән район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Ознакай нефть идарәсе җитәкчесе Алмаз Фәритов танышты. Тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Зур күләмле реконструкция эшләренең төп максаты гыйбадәтханәне зурайту. Бүгенге көндә биредә күләмле эш башкарылган инде һәм алга таба да ул дәвам итәчәк. Район башлыгы төзелеш барышын тентекләп карап чыгып, мондый изге эштә катнашучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Тамамлауга бара төзү. Шуңа күрә бик зур рәхмәт бүтән Ознакайларга, Нәфис хәзрәткә бик зур рәхмәт. Бик күп халык ярдәм итте безгә. Һәм инде бик зур рәхмәт безнең нефтьчеләребезгә. Татнефть җәмгыятенә бик зур рәхмәт, үзебезнең Ознакай оешмаларына бик зур рәхмәт. Менә хәзердә әле тагын акча кирәк. Шуңа күрә без менә тагын бергәләп үзебезнең җитәкчеләребез белән, нефтьчеләребез белән карап чыктык. Тагын ничек ярдәм итәргә була. Шуңа күрә менә бергәләп шушы үзебезнең яраткан Зәңгәр мәчетебезне бергәләп үзебезнең нефтьчеләребез белән, Ознакай халкы белән төзеп бетергә язсын. Әлеге игелекле гамәлгә алынган нефтьчеләрнең ярдәме һәм керткән өлеше бәхәссез. Төзекләндерү эшләрендә аларның ярдәме алга таба да булачак. Әйбәт килеп чыга, бик күп эшләнгән. Бик зур рәхмәт Ознакайлыларга, барлык организацияларга бу монда көч түккән, көч сарыф иткән. Ну, бердәм көч белән шулай бергә бу ремонтны бетерербез дип ышанабыз. Зәңгәр мәчеттә төзелеш эшләре тәмамлангач, гыйбадәтханә 260-тан артык кешене сыйдыра алачак. Изге эшкә изге гамәл. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1 июнь халыкара балаларны яклау көне. Бу уңайдан калабызда һәм районыбызда күп санлы чаралар оештырылган иде. Мисал өчен шәһәр пляжы территориясендә Наполним небо добротой, күкне игелек белән тутырыйк музыкаль фестивале узды. Калабыз халкы һәм кунаклары өчен төрле шәһәрләрдән артистлар катнашында 6 сәгатьлек концерт программасы куелды. Фестиваль Әлмәт шәһәренең креатив берләшмәсе тарафыннан оештырыла. Сәхнәдә 11 төркем чыгыш ясады. Катнашучылар биредә үз казанышларын күрсәтергә, башкарылган җырларга бәя алырга һәм әлбәттә каверларын һәм үз иҗат иткән җырларын тәкъдим итәргә мөмкинлек алды. Оештыручылар фикеренчә, фестивальнең төп максаты бер кайда да чыгыш ясамаган һәм әлегә аларны беркем белмәгән талантларны эзләп табып, аларны сәхнәгә чыгару. Музыкаль фестиваль белән бер мәйданчыкта 500-дан артык бала һәм өлкәннәр, шулай ук уеннар, бәйгеләр, төрле иҗади остаханәләр һәм күңел ачу программасы белән ләззәтләнә алды. Тулырак Алсу Нуриева материалында. Шәһәр пляжында һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба алды. Фестиваль партнерлары бушлай төрле мастер-класслар, аквагрим, спорт эстафетлары, күңелле стартлар, уен һәм конкурслар үткәрделәр. Балаларга бүләкләр тараттылар. Мотоцикл һәм автотауыш күргәзмәсе оештырдылар. Артем Кышынков һәм аның командасы 3 ел дәвамында шундый күргәзмәгә үз проектын әзерләү белән шөгыльләнә һәм бүген иҗат җимешен тәкъдим итә. Наш проект Lexus GS300. Бу безнең проект. Аны без беренче чиратта ярышлар өчен җыйдык. Без артка утыргычларны тулысынча алып куйдык. Хәзер алар бөтенләй юк. Металл рамка ясап куйдык та, анда 6 сабвуфер урнаштырдык. Алдагы ишекләрдә 10 динамик, арттагыларда 3. Бик көчле тавыш чыгара торган машина булды. По 3 динамика, очень громкая машина.
Сабвуферның тавыш дулкыннарыннан чәчләр дә аяк үрә баса. Откроет наш фестиваль команда из Новошишминска, в составе которой играет 14-летний талантливый музыкант. Владимир Пашутинга 17 яшь, 8 ел музыка белән шөгыльләнә. Бер ел элек электрогитарда уйнарга өйрәнә. Фестиваль тудырган мөмкинлектән файдалана һәм мондый зур сәхнәдә беренче тапкыр чыгыш ясый. Хорошо чувствовал себя. Нравится песня. Мин сәхнәдә борчылмадым, тыныч хис иттем үземне. Шады дөресен генә әйткәндә. Электр гитарасы күбрәк ошый, чөнки ул колонкага тоташа. Классик җырларны башкарыр өчен уңайлы. Аның грифы зур. Электр гитара ул компакт, миңа күбрәк ошый. Компактная, уютная. Нравится. Фестиваль ел сайын үткәрелә һәм аның популярлыгы арта бара. Чөнки оештыручылар нияте буенча бу вакытны күңелле генә түгел, ә файдалы итеп үткәрү мөмкинлеге дә. Бик күңелле булды, миңа бик ошады. Күбрәк шундый мероприятиялар булсыннар. Мин әлбәттә яратам. Күңел ачу программасы кичке 10-га кадәр дәвам итте. Алсун Риева, Илдар Гыймаев, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балалар өчен бәйрәм Нагорный микрорайонында да уздырылды. Аны оештыруда биредә яшәүчеләр үзләре дә актив катнашкан. Сүз Рәдифә Нугманова. Бердәмлектә көч ди халык. Шуңа күрә Нагорный бистәсендә яшәүче халык та бергәләп халыкара балаларны яклау көнен бәйрәм итәргә булганнар. Әлбәттә инде монда төп оештыруны үз өстенә территориаль иҗтимагый совет вәкилләре алган. Бер почмакта аниматорлар, икенчесендә кул эшләнмәләре ясау буенча иҗади остаханәләр. Халык телендә Петуховка дип йөртелүче Нагорный микрорайонында яшәүче балалар рәхәтләнеп күңел ача. Ул арада әниләре дә буш тормый, бәйрәмдәге ярышлар өчен бүләкләр әзерли. Благодаря жителям происходит этот праздник. Бу бәйрәм микрорайон халкының активлыгы бәрабәренә мөмкин булды. WhatsApp-тагы төркемдә тәкъдим итүчеләр дә, күтәреп алучылар да алар. Зур рәхмәт. Биредәге Тәскирә мәчетенә дә рәхмәт. Безгә пулау пешерделәр. Спасибо большое общественной организации мечети Тәскирә. Нам сегодня они приготовили плов. Бәйрәм сәбәпчеләре өчен пулау улысына да кәшәсенә дә җитте. Сый Әлмәт мөселман хатын-кызлар җәмгыяте рәисе Хәйрияше Рәйхана Ханнановадан. Балаларым да бик шат. Балаларга бик ошады, самое главное. Теперь меня в прямом эфире пока. Кызык инде. Бездә бит сирәк була монда бәйрәмнәр. Поэтому Пулау ничектер? Бик шат. Плов вообще отменный. Бик шады бу бәйрәм. Монда, бик шатлык булды, күңелле булды миңа. Микрорайон халкы өчен бу мәйданчык очрашу урыны гына түгел, биредә соңгы елларда башкарылган эш нәтиҗәсе дә. Мисал өчен узган елны биредә воркаут өчен яңа спорт җыелмалары урнаштырылган. Быел исә атынгычларны алыштырабыз диләр. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан нефтсенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында балаларны яклау көнен игезәкләр бәйгесе белән билгеләп үттеләр. Гадәти булмаган ярышта 22 пар катнашты. Балалар сәләтләре һәм тышкы охшашлыкларына карамастан үзләренең төрле булуларын күрсәтте. Үтеп баручылар сәхнәгә караганнан соң күзләрендә икеләнә дип уйларга мөмкин. Шундыйда биредә игезәкләр бәйгесе уза. Оештыручылар билгеләп үткәнчә чараның максаты Әлмәт шәһәрендә һәм районында яшәгән игезәкләрне барлау, мәдәни чараларда катнаштыру һәм гаилә кыйммәтләрен ныгыту. Бәйге шартлары буенча катнашучыларга визитка һәм иҗади номер тәкъдим итәргә кирәк иде. Алар тамашачыларны төрле бию белән гаҗәпләндерде. Яраткан шагыйрьләрнең шигырьләрен һәм үз әсәрләрен укыды һәм җырладылар. Әмирә, Әминә һәм Әдилә Галәвиевләрнең кызыксынулары да, холыклары да төрле. Тик алар бер-берсе өчен һәрвакыт терәк. Мин шөгыльләнәм лыжным спорт белән, скрипкага йөрим һәм вокалга. Мин шөгыльләнәм скрипка белән, вокал белән һәм спорт белән. Мин фортепианога йөрим, спортым
спортка йөрим. Без бик әйбәт эшебез, без бик дус, без әни ия булышабыз, ишәләшеп йөрибез бөтенебез. Әтиҗә булышабыз әбигә. Игезәкләр конкурсын Татнефть Хәрия фонды ярдәме белән «Стиль и совершенство» журналы оештырды. Конкурс творческий, и он проводится Бу беренче чиратта иҗади бәйге. Без балаларның иҗади потенциалын үстерергә телибез. Бәйге 2010 елдан бирле үткәрелә. Безнең биредә 7 ел рәттән катнашучы гаиләләр дә бар. Балалар үз талантларын күрсәтә, аралаша, таныша һәм минем белүемчә, аннары алар бәйге белән шикләнеп калмый. Дуслыклары алга таба да дәвам итә. И насколько я знаю, эта дружба продолжается и дальше. Катнашучыларны Хәйрия фонды исеменнән Татнефть компаниясе грантлары программасы җитәкчесе Эльмира Газизова сәламләде. Ул барысын да җәй башлану һәм балаларны яклау көне белән котлады. Любите друг друга, уважайте друг друга, помогайте друг другу. И ваша миссия будет исполнена. А мы со своей стороны, взрослые, будем помогать вам. Помогать во всем. Зилә һәм Нәфис Тухватуллиннар 4 бала үстерәләр. Айназ белән Гөлназ игезәкләр. Бәйгедә беренче тапкыр катнашканда аларга нибары 10 ай була. Безнең өчен, конечно, ике малайдан соң без бик кыз теләгән идек. Кыз көттек, но игезәк кызлар булуы безнең өчен бик яңалык булды инде ул. Но без аның өчен бик шатландык, бик рәхәт безгә алар белән. Кызлар икесе дә игезәкләр булсалар да, алар икесе ике төрле, характерлары буенча да, güzel tutuşları boyunca da nasıl da yaratıyorlar, ise yaratmaları boyunca bik türler. Ахырда барлык катнашучыларга диплом һәм бүләкләр тапшырдылар. Алсын Рива, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәр елны җәйнең беренче көнендә матур һәм халыкара дәрәҗәдәге бәйрәм уза. Ул балаларны яклау көне. Бу уңайдан Азнакайда да күңел ачу чаралары оештырылды. Бала чак бәйрәме хакында махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Халыкара балаларны яклау көне һәр елдагыча зур оешканлык белән үтте. Шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркы балаларның шат авазыннан гөрләп торды. Привет, дорогие ребятишки! Поздравляю вас с Днем защиты детей! Желаю вам хорошего настроения, солнечной погоды! Тантананы район башлыгы Марсель Шайдуллин ачып, балаларны бәйрәм белән котлады. Төрле бәйгеләрдә җиңүче балаларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды. Бик зур рәхмәт, әти-әниләр. Күпме бала килгән бу бәйрәмгә, күпме әти-әни килгән. Гаилә елы, шуңа күрә балаларыбызны яратырга, балаларыбыз белән горурланырга, балаларыбызга ярдәм итәргә, барыбызга да. Бәхетле булсыннар балаларыбыз. Праздника. Мәйданчыкларда балалар өчен төрле кызыклы уеннар, спорт ярышлары, осталык дәресләре оештырылды. Без яшьләр үзәге шушы мәйданчыкта алар өчен увлекательный квест, маҗаралы квест әзерләп чыктык. Һәм менә инде балаларыбыз әкренгә җыела торалар, катнаша торалар, үтә торалар. Һәрбер станциянең үз биреме, шул биремнәрне алар әкренгә узалар. Чара сәнгать коллективларының күңелле чыгышлары белән бизәлде. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда шын мәгънәсендә көтелмәгән нәтиҗәле һәм кызыклы ярышлар узды. Бу 15 яшькә кадәр Татарстан Республикасы беренчелеге һәм 9-10 яшь категориясендә Әлмәт шәһәре теннис федерациясе беренчелеге дип исемләнгән теннис турнирлары. Әлеге ярыш калабызда бөтен Россиядән перспективлы теннисчыларны җыйды. Безнең шәһәрне Tennis City спорт үзәгенең 15-тән артык тәрбияләнүчесе тәкъдим итте. Әлеге ярышларга Казан, Уфа, Тольятти, Яршаллы, Ижау, Екатеринбург, Круглое поле, Чебоксар, Ырымбур, Самара, Орск, Пермь, Лениногорск, Яшелүзән, Киров, Туймазы һәм Әлмәт шәһәрләреннән 106 теннисчы сайлап алынды. Как бы играют за очки-то одно, но повысить уровень игры
Балалар өчен уйнау ул бер әйбер, әмма уен дәрәҗәсен гомумән ярыш шартларында гына күтәрергә мөмкин. Күнегүләрне һәм сугуларны ничек кенә яхшы ясасаң да, ярышларга килгәч психологик яктан үсәсең. Ягъни бу беренче чиратта спортчының нерв системасын сыный. Ә моны тренировкаларда ныгыту авыр. В тренировках тренировать очень тяжело. Уеннар ялгыз һәм катнаш парлы разрядта узды. Соңгысы үз тирәсенә күп тамашачы җыйган аеруча кызыклы теннис жанры. В одиночном ты играешь сам за себя. Ялгыз уенда син үзең өчен уйныйсың. Әгәр син ялгыш суксаң, син үзеңне генә гаеплисең. Ә парлы уенда җаваплылык күбрәк дип әйтер идем. Сез кортта бер бөтен булырга тиеш. Монда кагыйдәләр дә, уен корты да башка. Как единое целое на корте. Ну, правила другие, корт другой. Ялгыз уеннар да җантарлар саны буенча алардан калышмады. Александра Колесникова бу спорт түре белән 8 ел шөгыльләнә. Турнирда парлы разрядта 3нче урынны ала һәм ялгыз разрядта финалга чыга. Я очень рад, что я выиграла. Когда я играю в теннис... Мин җиңүемә бик шат. Теннис уйнаганда тынычлык хисе кичерәм. Бу әлеге спорт түре бик охшагангадыр инде. Минем әнием дә, әтием дә профессиональ теннисчылар. Беренче ике уен җиңел булып тоелды. Бүген беренче сетта шактый киеренке матч булды. Әмма соңыннан мин барлык көчемне җыйдым һәм җиңдем. Легкими. Сегодня был достаточно напряженный матч в первом сете, но потом я собралась и выиграла. Тантаналы өлештә җиңүчеләр һәм призерлар лаеклы бүләкләр алдылар. Алсын Риева, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.